Selam cemaat. Tadmus TV telekanalında Tatar estradasının бар яңалыкларын туплаған шоу-биз тапшыруы. Ничә көн ялларны читкә куеп, татар шоу-бизнес яңалыклары белән танышып үтик. Бүгенге тапшыруда Гүзәлем тамашачылары өчен сөенче әзерләгән. Мөнир Рахмаев белән Диләрә Иләлетдинова гаилә корган. Татарча солянка шәп тамаша тәкъдим итә. Әлеге һәм башка яңалыклар турында шоу-биз тапшыруында сезгә мин, Рената Тыйсиләрмен. Бәби ялында булуга карамастан, Гүзәлем иҗатын икенче планга куеп, тамашачыларын сөендерми тормый. Әле күптән түгел генә җырчы Бәхетле йолдыз астында җырына төшерелгән матур клип тәкъдим иткән булса, Гүзәлемнең инде икенче клибы да әзер. Салават Миниханов белән алар бу хакта узган шоу-биз тапшыруында әйтеп узганнар иде. Кыр кызлары дип аталган җырга клип әзер. Ул тиз арада тамашачыларга тәкъдим ителәчәк дип сөйләде Гүзәлем. Әфәрин, алга таба да уңышлар телибез. Татар эстрадасының танылган җырчылары Илназ Бах, Ландыш Нигъмәтҗанова, Илдар Хакимов Татарстанның ат казанган артисты исеменә, ә Гүзәл Уразова Татарстанның халык артисты исеменә лаек дип табылганлыгы хакында хәбәр иткән идек. Узган атнада алар ияләренә барып ирешкән. Җырчыларга бу мактаулы исемнәрне республикабыз президенты Рөстәм Миниханов үзе тапшырган. Тагын бер кат җырчыларны котлап үтәбез. Татар эстрадасында туйлар дәвам итә. Әле күптән түгел генә Мөнир Рахмаев сөйгән яры белән никах укыткан булса, узган атнада Диләрә Иләлетдинова да кияүгә чыкты. Әйтергә кирәк, Мөнир дә, Диләрә дә әлеге вакыйга хакында кычкырып йөрмәде. Күз тиюдән курыкканнардыр инде. Без аларның фотоларына күз тидерми генә карап сыкландык. Пар канат булып, тигез гомер итәргә язсын. Бәхетле булыгыз. Концерт сезонының иң шәп проектларының берсе театраль солянка янәдән тамаша тәкъдим итә. 15 май көнне филармония концертлар залында 5 миллион 500 сум дип аталган театраль тамаша тәкъдим ителәчәк. Килми калмагыз, дуслар, күңелле булачак. Шоу-биз тапшыруының шәп мизгелләренең берсе. Хәзер мин сезне яңа клиплар белән таныштырам. Азнакай гүзәлләре триосы башкаруында Сокланык җырына TMTV Production коллективы клип төшергән. Карап үтик. Сокланык аткан тамларга, сокланык кайткан кошларга, кадерен милек дөньяны, дусларның ата-ананың. Бай Булат Татарча солянка проектының текә концертында булып, сәхнә арты тормышын, йолдызларның яңалыкларын туплап, бар имеш-мимешләрне җыеп кайткан. Бу кызыклы репортажны карамый мөмкин түгел. Карыйк. Ялкынлы кайнар сәлам сезгә. Кыз айларыннан башлап, язга кадәр сезнең кичләрегезне берсеннән-берсе шәп матур концертлар бизи. Ләкин кем өчендер бәлки моңсудыр, кем өчендер бәлки шатлыктыр, әлеге концертлар сезоны да тәмамлана. Шоу-биз командасы бүген Уникста. Монда татарча солянка, монда зур концерт, монда сезон ябылышы. Кыскасы, бездән аерылмагыз, әлеге тамашаны бергәләп күзәтик. Сәмсез. Ничек кайфларыгыз? Аллага Сез бу чәчәкләрне кемгә алып килдегез? Эльмира Сләйменова. Эльмира Сөләймановны яратасызмы? Бик. Кайсы җиргә күбрәк ошый? Аның бар җырда. Бар җирдә. Әйтегез менә камерага карап Эльмира Сөләймановга сәлам әйтегез әле. Бик зур сәлам. Кемнән? Айраттан. Айраттан. Эльмира Сөләйманова Айраттан кайнар сәлам. Ә сез монда кем өчен тавыш бирәсез? Сез әле икенче ягына әйләндереп карадыгызмы? Әйдәгез, мин сезгә әйтәм кем өчен тавыш бирергә. Менә Бай Булат дигән кеше бар, ул мин булам, минем өчен куерсыз, яме? Яме? Хөрмәтле дуслар, инде концерт башланып китте, ләкин бу безнең гади генә концерт түгел. Ни өчен дигәндә, концертның башында безнең кызыл келәм һәм җырчылар сәхнәдән сәхнә артына табаглалар. Бу әйберне дә бергәләшеп күзәтик. Киттек, давай! Монда безнең Эльмира Калимуллина сәхнәдә кызыл келәмнән узды. Иң беренче булып, ничек сиңа беренче булып кызыл келәмнән узу? Ой, шундый дулкынландырды. Шундый да рәхәт эмоцияме? Рәхәт эмоциялар. Хөрмәтле дуслар, Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар әле генә кызыл келәмнән уздылар. Ничек кайфларыгыз? Аллага шөкер, кайфлар Аллага шөкер.
Әзерлекләр барамы? Бара. Менә күпләрнең сездән сорыйсы килә. Татар эстрадасында җырлык гаиләләр күп бит инде. Менә сезнең уйлавыгызча сез калганнардан нәрсәсе белән аерыласыз? Аны biz televiziyani xalqına ko'radir indi. Тамашашыгын әйтәләр инде мин. Шулайдыр. Хөрмәтле достар, Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов менем янымда тора. Рәсим абый, исәнмесез? Ничек кайфләрегез? Кайфләр Аллага шөкер, әйбәт. Быелгы концерт сезоны ничек сезгә? Үзегезнең сольный концертларыгыз булдымы? Концерт сезоны дип әле минем үземнең сольный концертны менә шушы концертның дәвамында эшләсе булыр дип өмид итәм Алла бирсә. Концерт сезоны инде ул ничек әйтәсең? Әле башланган гына кебек, менә уза гына якынлашканбыз. Гомер үтә, вакыт үтә, тиз үтә. Шуңа күрә концертларыбызда күп концертларда чыгыш ясарга туры килде. Һәм алга таба да менә шушы TNT белән берлектә бергәләшеп иҗади элемтәдә яшәргә, эшләргә, бергә хезмәт итәргә язсындыр. Илназ, әйтәле менә шушындый масса күләм концертларда нинди минус бар менә? Нинди минусы бар менә шундый зур концертларның? Но монда инде масса күләм концертларда бөтен кеше минусы бар, бөтен кеше бөтен артистында минусы бар. Алар бөтен кеше минуска җырлый. Әйбәт җавап. Каушап калмый торган Илназ бак. Менә безнең тамашачылар бик нык кызыксынаймы? Алардан чыккан сорау, әгәр дә 4нче малай кара чәчле булып туса, нишләр идең дип сорыйлар алар. 4нче малай кара чәчле булырга может. Может безнең чөнки безнең нәселдә кара чәчле минем улы брат вообще кап-кара. Менә тагын ачы тамашачылардан килә тагын бер сорау. Алга таба киләсе сезонга Илназ бакның концертлары булачакмы? Әзерлекләр башландымы? Әзерлекләр бара. Дөресен әйткәндә, без инде менә бераз гына шундый теге неформальныйрак концерт куясыбыз килә. Алла теләсә, Ходай кушса, оешып бетсәк, менә кызык булырга тиештер дип беләм инде, чөнки менә үземә яңа команда җыеп туплап киләм, җегетләр белән уже бүгенге көндә шуның сценарийсы өстендә эшлибез. Нәрсә дип әйтим? Әйбәт булырга тиеш. Сер итеп әйтәле, темасы ниндирәк, нәрсәгә багышланган? Алла теләсә, Ходай кушса, мин үзем мунча яратам. Гомумән алганда, мин мунчада рәхәтләнеп Инстаграмны карап беләбез. Мунча яратканыңны. Мунчаны бик яратам. Менә шушы мунча темасы белән бәйле булырга тиеш. Мин үземнең бөтен дусларны, бөтен тамашачыларны Алла бирсә, мунчага җыячакмын. Мунча ташы кебегрәк булачак инде, димме? Юк, мунча ташы кебек булмаячак. Мунча ташы ул аерым. Ул бит инде бренд. Мин просто мунчага чакырам да бөтен дусларны Алла бирсә, шунда сөйләшәм, Шундай теге. Үземә белмим. Гадиләрчә генә кич утыру була инде, буймыр? Оңышлы, мин билет алам. Всё, обязательно. Сөйләштек. Бушка мин мунчага. Дуслар, TMTV премиясе лауреаты Рената Тей минем янымда басып тора. Рената, сәлам. Менә шундай, менә без шоу без бит йолдызлар турында барысын да беләбез. Шуңа күрә без артан гына килеп шулай торып теге кешене. Ничек кайфләр? Кәйфләр бик яхшы, Аллага шөкер. Бүгенге тамашада нинди җырыңны җырлыйсың? Синең хакта җырын сорадылар, шул җырымны башкарачакмын бүген. Синең шулай әле күптән түгел яңа җырың дөньяга аваз салды бит. Шалтыратма дип атала бугаймы? Шалтырат. Мин һаман шуны бутыйм гел шалтырат. Шалтырат, син шалтырат, торма аптырап дип. Алга таба тагын шундыйрак җырлар күренгәлиме әле? Ходай Алла бирсә, насыйп булса, әлбәттә. Рәсемгә без бар тик көтәбез генә, Ринат. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Сулейманова минем янәшәмдә. Эльмира, ничек хәлләрегез? Әйбәт. Аллага шөкер. Ничек концерт сезоны? Үзегезнең сольный концертларыгыз бу сезонда? Сольный концертларым бетте. Мин үземнең сезонны яптым. Инде хәзер сентябрьгә, октябрьгә концертлар кую өстендә эшлибез. Идеялар, әзерлекләр бар инде, Яңа программаны әзерлим. Менә тагын шундыйрак сорау, сезгә әгәр дә сәхнәдән чәчәк бүләк итүче булса, сезнең реакциягыз ничегрәк була? Сикерәм күккә хәтлек. Бигрәк тә менә теге үзегезнең концертларда түгел, менә шундый масса күләм концертларда. Солянкада, әйме? Мин сөенәм. Менә минем битер. Бирмәделәр, миңа бирделәр. Менә мин ничектер күңелем сизә сезгә, җырлап бетергәч шундый аппак розалар менгезерләр кебек. Шулай тоела. Амин шулай. Это у тебя на него похоже, а не у него. Син бүген яңа җырың белән чыгыш ясыйсың, әйбит. Бу синең бу җырыңның мондый концертларда дебютым әле? Юк. Бу җыр белән мин 3нче тапкыр чыгам уже. Без бит инде синең белән бергәләшеп әлеге җырга клип төшердек, әйбит. Качан дөнья күрә әлеге клип? Син безгә вәгъдә иткән идең апрельләрдә чыга дип. Әйе, башта мин Бүген 26-сы. апрель ахырында вәгъдә бирәм. Булачак. Ну, без бит бик тырышып итеп эшлибез. Шуңа күрә безгә нәрсә кирәк? Сыйфат кирәк, вакыт кирәк әлбәттә. Без тырышып эшлибез, менә шуңа күрә үзебез көтәбез. Беләсеңме, нинди сорау бирмәкче мин сиңа, өйләнмисеңме әле?
Менә монда Миндияр йөри, өйләнде, аңа рәхәт, күрәсеңме? Тормыш иптәше белән килә ул монда. Миңа яхшырак, минем як. Миндияр чакырып монда батыл оештырабыз. Дебаты. Мин диярның хатыны монда бар бит, минем янында һәр вакыт матур чибәрләр, теге матур кызлар йөриләр, мин аралашып, Оятсыз. гафу итегез, менә шулай мин. Достар, әле генә Алсу Әбелханова чыгыш ясап керде. Алсу, ничек сәхнәдәге залдагы тамашачы? Залда беләсезме, яз сизелә. Әйе, яз исе. Нәрсәсе белән сизелә соң ул? Белмим, менә бөтен кеше ниндидер хыялый, ничектер ниндидер өмет белән, ниндидер шатлык белән, сөенеш белән карап утыралар. Һәм бик актив дип әйтәсем килә. Чыгуга алкышлыйлар, бик матур гына озатып җибәрәләр. Бу түгелме, бәхәтлеме? Әйе, менә сиңа ошаган түгел дип җырлагач, инде егетләр вообще дәртләнеп киттеләр. Ә менә сез беренче җырыгызны Зөфәр Хәйретдин белән бергә җырладыгыз. Бу кемнең идеясе иде? Бергә җырларга, дуэт яздырырга. Зөфәр әфәнде Хәйретдиновныкы. Чөнки җырның авторы ул, һәм ул миңа тәкъдим итә. Алсу, менә шундый дуэт бар, соңгы тапкыр дигән. Әйдә, соңгы тапкыр булмасын, җырлап ал дигәле диде. Эльмира, хәзер инде миндә бераз гына теге экстрасенслык сәләте бар икәнен аңладыгызмы инде? Әйе, рәхмәт. Мин башта дөресен әйткәндә бер кызыл дип уйлаган идем башымда. Ничәдер ак төсе килде дә күз алдыма, ак дип әйттем. Шулай да теге күккә хәтле сикереп менәм дигән идең. Шулаймыни? Яхшы. Кем биргән беләсезме? Белмим. Беренче тапкыр бер ират бирде. Колагыма гына мин сине бик яратам диде. Син татар сәхнәсенең йөзек кашы диде. Шулай дидеме? Менә ул безнең кадрга шулай керде. Шоу-биз тапшыруын карасаң, үзең дә күрерсең, яме? Сөйләштек. Достар, әле генә Миндияр җырлап чыкты. Миндияр ничек анда тамашачы? Шәп, вообще просто шәп. Кабул иттеләрме яңа җырыңны? Кабул иттеләр, булай юк булыр дип уйламаган идем. Бик шәп. Яхшы. Менә беләсеңме, хәзер минем кулымда бик менә шушындый кәгазь өеме. Шушы кәгазь өемен хәзер тартып чыгарасың. Анда бүгенге мәсәләнгә катнашкан җырчыларның исемлеге. Әйдә берәрсен алып кара. Эльмира Калимуллина. Хәзер камерага карап, Эльмира Калимуллинага үзең бар булган хөрмәтеңне, бәлки әгәр дә булса, аның белән бәйле кызыклы вакыйгалар булса, аларны сөйләп кит. Җырлап чыктым да сразу задание кушасың син. Әлбәттә. Так, Эльмира Калимуллина бит инде безнең. Аның уңышлары бик зур. Ул бит инде голос проектында да җиңүләр яулады дип әйтергә була. Шулай бит инде. Гомумән, аның уңышларына мин сөйнәм. Һәм аны хөрмәт итәсең. Хөрмәт итәм. Һәм сәлам әйтсәң дә. Кемгә сәлам әйтергә? Эльмира Калимуллинага кем? Эльмира Калимуллина сәлам. Миндияр шулай итеп бит инде менә безнең хәзер концертлар сезоны тәмамланды бит. Син үзеңнең зур сәхнәгә беренче сезоныңны башлап җибәрдең һәм инде тәмамладың. Ничек сиңа менә ошыймы бу гамәлең? Бик ошый, чөнки булай юк булыр дип уйламаган идем, чөнки хәзер яңа җыр белән менә хәзер кешегә күңеленә керәбез, кеше күңеленә күрә. Алга таба ниндирәк планнарың киләсе сезонга? Әле концертларны оештырасың килмиме? Теләк бар. Ну, концертларны оештыра калсам дагын уку белән пока теге оештырып бетерә булмый. Демәк, алга таба синең бар тик белем алу, белем туплау, тәҗрибә туплау бит. Юк, барыбер да тик ятып булмас иде. Теге авылларга хотя бы теге бер айга бер тапкыр булса да чыгып керергә минем теләгем бар. Менә шулайрак, или 2 айга бер анда. Менә авыллар көтегез, Миндияр сезгә килә. Ренат, минем кулымда хәзер беләсеңме нәрсә? Минем кулымда менә монда булган бу сәләнкәдә катнашкан җырчылар исемлеге. Әйдә, бисмиллахны әйтеп алып кара әле, кемләгер кайсы җырчылар микән сиңа? Кемнәр монда? Салават Миңнеханов үзе дә монда. Салават, кил әле.
Келелі, қазір сен Салауатқа болған барлық болған теге хөрмәтеңне, бәлки болған қызыклы хәлләрне әйтәсең Салауатқа. Менә Салават Миниханов. Салават, син шундый талантлы. Мин сиңа чын дөресен әйтәм. Гел менә гашыйк идем синең эшләреңгә, җырларыңга, һәм дә инде бүгенге көндә сезнең гаиләгезгә мин бик гашыйк. Гел шундый көләч йөзле, матур һәм стиль артист булып калуыңны телим сиңа. Мы шундый неожиданно. Бу менә бу папка җырчыларны берләштерә торган папка. Күрәсеңме? Күпме чылы сүзләр ишетелә. Фәрит Низамиев әле генә үзенең җырын башкарды һәм инде безгә таба агыла. Аны да хәзер шулай ук биредә көтеп калабыз. Фәрит, молодец. Ничек тамашачы? Жылы, рәхәт, һәр вакытта Казан тамашачысы булай. Беләсеңме, Фәрит, беренче әйтеп китәм, бит синең концертыңда булдым. Молодец, ансы тагым, ансы айрым сөйләшү әле. Ләкин шулай да менә концертыңда синең име сиңа чәчәк менгезгән һәр кызга егетең бармы? Теге шулай итеп, ни өчен шулай сорыйсың син дип күп кеше кызыксына. Беләсеңме, өйләнмәгән, әйбәт. Бөтен кеше аптырата, кайчан өйләнәсең. Бүгенге көнгә кадәр һаман тау булмый сигә. Эзләүдә син ниме? Эзләүдә әлбәттә. Сөйләшеп карыйбыз, аралашып карамыйча белеп булмый бит. Кем икән, ничек икән. Бар син, ләкин белмим кайларда дигән ниме? Нәкъ шулай. Концертта җырлады кызларга багышлап. Менә тагын сорыйсы килә. Бөтен татар яшьләрен дер селкетерлек итеп шундый популяр хит җырларын кайчан чыгачак? Әйбәт сорау. Миннән генә тормый, беләсеңме? Менә Аллаһ Тәгалә җибәрә микән инде аны ул хит җырларны язырга кирәк. Бүгенге көндә менә безнең Аллаһка шөкер, Гафурлар җаным, Насыйп җырлары хит булып китте. Дәвам итеп, шушы әшәйтеп үсешне дәвам итәрдә менә җырны өстендә шибез. Бәлки берәрсе шулай якын арада атыр дип әйтербез. Менә бу зәңгәр папка татар җырчыларын берләштерә торган папка. Беләсеңме ни өчен? Менә алып кара әле берсенең шундан. Берсен генә алып кара. Кем сиңа? Гүзәл Уразова. Менә хәзер камерага карап, Гүзәл әле аның хәзер тегендә каядыр йөри бит Гүзәл. Менә бар камерага гына карап әйт, үзеңнең бөтен хөрмәтеңне, бәлки аның белән булган кызыклы хәлләр бардыр. Гүзәл белән булган кызыклы хәл турында сөйләмим, чөнки без менә шул мондый концертларда гына очрашабыз. Исәнмесез дип, минем өчен, мәсәлән, бу Гүзәл Уразова дип әйтәбез, шул хәтле үрнәк җырчылар рәтендә, чөнки инде ничә еллар, 15 ел менә без аларның бу ел булды концертлары, әйбәт, 15 ел бергә дигән исем астында безгә үрнәк я җырчыларга менә үсәргә безгә ничә бер шундый юл күрсәткеч булып торалар. Хөрмәт итәм, шул хәтле искиткеч репертуар, искиткеч харизма, үз-үзен тотыш, сәхнә бизәлешләре. Монда саный китсәм, Байбулат, монда сөйләп бетерә торган түгел, безгә үсәргә, менә шушы җырчыларга карап, Гүзәл. Алла бирсә, бер 15-20 елдан синең турда шулай сөйләрлек булсын, яме Фәрит? Амин, шулай булса. Рәхмәт. Сөйләштек. Пока. Баянчының баяны үзеннән дә урагыр. Киләле. Ничек кәефләрең, ничек менә эмоциялар? Үземдә ирексездән бераз гына җылап җибәрдем. Чөнки бүгенге җырымда шундый күп кешенең күңеленә керә торган яңа җыр башкардым бүген. Төнге күбәләкләр дигән җыр, Зифа Панагаева иҗат иткән җыр. Үзеңдә гәрдә күз яшьләрең җыелгач, әйбәт дигәнең ата бит инде. Теге прям җырның эченә үк кереп җырлаганның ата. Әйе, мин һәрбер җырның эченә керәм, ләкин менә әни булганнан бирле минем йөрәгем тагы да йомшарды. Бу җырда инде кыз балалар турында, шуңа күрә залда утырган әндиләр мине аңларлар дип уйлыйм. Җырчыларны берләштерү папкасы. Менә хәзер алып кара әле шуның берсен. Чәчкәлекте. Чәчкә бу син бәхетле булачагыңны аңлата. Дөресеңә, әйе. Аша бетерсәң дә була, әйе. Мондай хәл булган юк иде әле, һәрберсенә башка кешеләргә иде. Но шулай да менә тамашачыга булган барлык мәхәббәтеңне әйт әле, камерага карап. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезнең барыгызны да шундый яратам. Сез минем булганы өчен, минем җырларымны тыңлаганыгыз өчен мин бик бәхетле, Алланың рәхмәте olsun. Алга таба да бергә булыйк, бергә яшик, бергә җырлыйк. Мин сезне яңа җырларым белән сөендереп торырмын. Ә сез инде миңа үзегезнең җылы алкышларыгыз, үзегезнең эмоцияларыгызны бүләк итерсез. Очрашуларга хәтле. Ура! Чәчкә. Алга таба да уңышлар. Иҗат чишмәң саекмасын.
Рамил, әле генә ике җырыңны башкардың, шулай бит. Әле бит бөтен җырчыга ике җыр башкару бәхете тәтми, син моның белән шатмы? Ну, мин ярактан киләм, шуңа мәйдәм икене куйганнар. Әлмәттән килгәч, 260 км килгәч. Конечно, мәйдәм шуңа. Ничек тамашачы сен залдагы кабул иттеләрме? Тамашачы әйбәт, алкышлап утырдылар. Бик әйбәт булды. Син бит инде быел бит әле үзеңнең концертларың белән чыга башладың бу сезонда. Анда ничек тамашачы? Анда бик әйбәт тамашачы, вообще аңлатып бетер булмый аны. Аны килеп күрергә кирәк, име? Күрергә кирәк әйбәт. Бу татар җырчыларын берләштерә торган папка. Менә әйдә алып кара әле шуннан бер кыягаз кисәге Ринат Тый. Ринат Тыйга хәзер син үзеңнең хөрмәтеңне белдерәсең. Әгәр дә теге бергә булган кызыклы вакыйгалар булса, шуны әйтеп китәсең. Рәхмәтемне белдерәм. Матур җырлар җырлый, алга таба да шулай матур иттереп җырласын дигән теләкләрдә калам. Бу безнең багышланды Ринат Тыйга, шулаймы? Сиңа уңышлар теләп калабыз, Рамил. Исән сау гына кайтып җитәргә ясын, аннан соң исән сау гына килеп җитәргә ясын, тагын шундый масса күләм концертларда күрешергә ясын. Рәхмәт. Рәхмәт, исән сау. Илмира, беләсеңме, безнең тамашачыларга әйтеп китәр, менә бик күп кеше кызыксына, синең теге берничә ел артка барып, Голос проектында катнашкан вакытларыңда ниндирәк хис кичерешләр кичердең син анда, менә шуның сәхнәсенә чыккан вакытларда? Ой, беләсеңме, ул шундый минем өчен авантюра булды. Чөнки бер кеше дә уйламаган, белмәгән нинди проект булачагын, заявканы бирдем, чакырдылар, кастингны үттем, һәм менә шундый зур сәхнә, шундый бөтен Россиянең тамашачы тавышлар бирде. Әлбәттә, ул бик зур бәхет. Чөнки бик күп кешеләр җанатып смс-калар яздылар. Тавыш бирделәр. Бик күп нәрсә генә язмадылар социаль шелтерләрдә дә. Хәзер дә без бик дус күп кешеләр белән. Һәм беләсеңме, иң мөһиме минем өчен бу проекттан соң бик күп кеше, татар телен белмәгән кеше, татар телен белән кызыксынып, безнең җырларыбызны тыңлап, менә шулай яши башлаган. Афәрин, маңа бары тик афәрин генә битәс килә. Бу зәңгәр папка, бу татар йолдызларын берләштерә торган папка. Мин аны һәр кешегә әйтәм инде. Әйдә, алып кара әле менә андагы кыягыз кисәкләре. Хәзер син Низамиевка, Фәрит Низамиевка үзеңнең хөрмәтеңне белдерәсең. Әгәр дә бергә булган кызыклы вакыйгалар булса, шуны турыда әйтеп кисәң дә була. Кызыклы вакыйгалар әле булмады. Булачак, Алла бирсәме? Булачак, Алла бирсә, шулай дип уйлыйм. Беренчедән инде мин саулык, сәламәтлек телим, күтәренке кәефләр, шундый яз көннәрендә күбәләктә җиңел көннәр булсын һәм матур җырлар. Салават гүзәлем, әле генә чыгыш ясадыгыз. Ничек тамашачы? Безгә һәр вакыт Уникста чыгыш ясау бик тә рәхәт. Монда тамаша аеручан индидер җылы. Менә күреп торасыз инде, аларның мәхәббәтләре безнең кулыбызда. Аллага шөкер дип әйтәсезме? Менә сезонга килгәндә быел сезон концерт сезонында менә иң истә калганы нәрсә булды? Сезнең? Безнең бу елны концерт сезоны булмады. Юк, менә мондай масса күләм дип әйтәләр. Безнең ТМТВда булган хәлдер инде лайт безнең костюмнар белән һаман теге кызыл каләм башланган вакытта безнең әле костюмнар әзер булмаган вакыт, шул әзрәк кенә дулкындырды безне. Онда дулкынлануна булмады, онда теге хәтта тирләдем мин. Гомумән инде концертлар бик яхшы үтте. Монда Уникслар залында да, филармония залларында да бик күп сәләнкалар үтте бит инде. Бик күңелле тамашачы килде һәр вакыт инде. Аларга без бик рәхмәтле. Менә кемләкте сиңа? Миндияр Шаймарданов. Яшь җырчы, яңа җырчы, яңа исем бит инде. Хәзер камерага карап, аңа үзенең хөрмәтеңне белдерсәң була. Бәлки инде син теге тәҗрибәле буларак аңа берәр киңәшләрең бардыр. Мин диярның әле җырларын белмим. Ләкин мин аның сәхнәдә чыгыш ясаганын күргәнем бар. Һәм инде ул бит инде сәхнәдә чыгыш ясаганда, ул бәлки тавыштан да тормыйдыр, аның менә ни харизмасы бар, харизмасы. Һәм ул шуның белән тамашачыны җәлеп итә. Шуңа күрә алга таба да шулай барырга, шундый матур җырларга һәм инде сәхнәдә шундый теге уверенно басып торырга, шуны телим мин аңарга. Сиңа кем? Ландыш.
Ландыш. Үшін шулай сүйіндім, чөнки Ландыш инде хәзер ничә концерт рәттән безнең Мәдинәбезне карый. Без чыгыш ясаганда гримеркада инде Ландыш баланы алып, ул аның кулында җыкап китә. Менә хәзер дә ул җыкап киткәндер әле 100%. Biz әйтәбез инде Ландыш булганда без тыныч. Чөнки без инде җырлап чыкканда Ландыш инде ул теге 3 бала үстергән хатын бит инде ул. Малайлары да, кызлары да бар аны шуңа күрә аның тәҗрибәсе бик зур дигәндә әйбер шуңа күрә Ландышка бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Без сине бик нык яратабыз һәм инде иҗади уңышлар гына телибез сиңа. Сезгә дә иҗади. Әйе, балаларың исән сау булсыннар. Сезгә дә нәкъ теләк, әлеге теләкләр. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, җырларыгыз өчен, моңнарыгыз өчен. Рәхмәт. Ассаламу алейкум. Азат Алсуфазлыевлар, монда инде теге артык сүз кирәк түгел. Азатны бәрдең, конечно, менә сезне сине сәхнәдә төшерделәр. Ничек синең шул хәлле көчең җитә? Көч итә дип менә минем көч бирүчем. Кырыймда Аллага шөкер. Һәрвакыт энергия биреп тора. Әйтегез әле, менә бу сезонда сезнең гастрольләрегез ничек булды? Уңышлы гына булдымы? Тәмамланмаган әле бугаймы? Әле озакламый тәмамланачак, шулай да ничек анда? Ничек булды? Гастроль әйбәт булды. Ту башка ялларга караганда тагын да уңышлырак булды бу ел. Командабыз тагын да артты. Киләсе елга тагын да артабыз дип торабыз, Алла бирсә. Зурак масштаб урыннар ала башлый, чөнки без әле башлап килүчеләр буларак, бөтен җирне берип тә бетермибез. Безнең гастроль туктамый инде ул, әйбәт. Biz җәйкене дә репетиционный, менә инде безнең майдан хәзер концерт сүзенә әзерләнә башлана. Һәм инде җәйкене безнең инде әзер концерт программасы белән обкатка дип атала инде. Йөри башлыйбыз концертлар белән. Менә монда бу безнең беләсезме? Зәңгәр папка. Бу безнең артистларны берләштерә торган папка. Менә хәзер алыгыз әле үзегез. Рамил Галимҗанов. Хәзер камерага карап, менә Рамил Галимҗановка булган теге хөрмәтеңне, бәлки булган кызык хәлләр булгандыр. Менә шуны әйтсәң була. Рамил, дускайым. Без синең белән бик күп концертларда чыгыш ясыйбыз. Син бик тыйнак, бик моңлы җырчы. Без синең иҗатыңа бик тә гашыйкбыз. Алга таба үзеңнең сольный концертларны куеп, тагын да үсәргә насыйп булсын. Уңышлар сиңа. Бу гүзәлем, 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 әйе. Күрәсеңме? Рамил Галимҗанов кайта, син гүзәлемгә әйтәсең. Рәхим ит. Гүзәлем. Без синең белән бик күп концертларда йөрдек. Алсы күп башлыйм әле. Гүзәлем, Алла biz алар өчен бик тә сөенәбез, бик тә матур пар, шулай бит. Мин теге гүзәлем дигәчтем, бер аныгны аерып әйтәсем килми. Чөнки алар гаилә, безнең кебек. Алсу азатсыз, азат алсыз юк кебек, шулай бит инде. Гүзәлем бик тыйнак, бик тырыш, матур, шибәр, сөйкемлелеге бар. Әни булгачтан теге карап торасың, ул бит яшәни, бөтенләй үзгәрде, шулай бит. Тагын да менә теге матурайып, менә үзенчә матурайып китте. Бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз. Иҗатта да кай вакытта бер-беребезнең киңәшләрне алабыз. Шуңа күрә көнлечелек андай әйбер юк, бары тик хөрмәт кенә. Гүзәлем, сиңа. Андыш кара, менә безнең мондаймы, бу хәзер күп калмады инде. Монда безнең җырчылар исемлеге иде, ләкин шулай да калды. Алып кара әле менә иде. Сиңа кайсы җырчы ләгер микән бу безнең җырчыларны берләштерә торган? Кем монда? Илдар Хакимов. Хәзер име Илдар Хакимовның үзе дә чыга бугаймы? Илдар Хакимовка карата үзеңнең хөрмәтеңне белдерә аласың камерага карап? Белдерә алам, әлбәттә. Илдар бик тырыш, бик талантлы дип әйтерим. Үзенчәлекле тавыш, шибәр, ир кеше. Бөтен яктан да булган. Минем Әмәл шулай гына яңа исем алу белән дә котлыйбыз, бит. Чын күңелдән яңа исем алу белән, атказанган артисты булу белән, Башкортстанның һәм әлбәттә Татарстанның атказанган артисты булуы белән котлыйм. Сиңа Андыш, без уңышлар телибез өчен күңелдән тагы да берсеннән-берсе матур яңа җырларыңны көтеп калабыз, яме? Рәхмәт.
Хөрмәтле дуслар, бүгенге тамашаның алып баручылары да бүген бирде Айрат Ильясов, Айрат Сәлам, һәм инде Искәндәр Хайруллин. Шулай, хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез? Аллаһка шөкер, бик әйбәт, бик әйбәт, бик әйбәт, бик әйбәт, бик әйбәт. Рәхмәт. Бик әйбәт, бик әйбәт, бик әйбәт, шәп. Рәхмәт. Сценарий шундый. Шундыймы? Кем язды аны? Әйбәт. Әйбәт, ярар. Тамашачы кабул итәме сезне? Менә сез бу сезонда ничәнче концертны алып барасыз? О, Булат. Мин дөресен генә әйткәндә сана бетерә алмыйм. Әнрәбә, сез ничәнче концерт алып барасыз бу сезонда? Бер икенчеме, өченчеме, хәер төгәл әйтә алмыйм. Шулай да, менә бүгенге мощный концерт белән нокта куясыз бу сезонга, шулаймы? Шулай, хәзер хөрмәтле дуслар, Искәндәр Хайруллинны чын күңелдән әле шундый матур исем белән алу белән котлыйбыз. Без Айрат белән икәүләшеп котлыйбыз сезне. Айрат, сине шушындый зәвыклы кеше белән бергә алып баруың белән котлыйбыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Амин, әйдәгез әле менә залда утырган, телевизор артында утырган тамашачыларга бер-ике рәхмәт сүз әйтсәгез икән. Бу рәхмәтләребезне җиткереп бетерә торган түгел. Гомумән, әгәр дә безне яратып карыйлар икән, гомумән Татмус ТВ каналын яратып карыйлар икән, безгә үзебезгә күңелле рәхмәт сезгә, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бу гади сүзләр булса да, ләкин чын күңелдән яңгыраган сүзләр. Бик күп мактаулы исемгә лаек булучы җырчыларыбыз басып тора минем янәшәмдә. Гүзәл Уразов һәм Илдар Хәкимов, хәерле кичләр, ничек кәефләрегез? Хәерле кичләр, кәефләр яхшы. Менә Unix концертлар залында Солянканың йомгаклау концерты диделәр. Шуңа күрә сезонны әз генә йомгаклап, яңа сезонга әзерлек башлыйбыз. Аз гына туктатып торабыз, ийме? Беренчедән сезне икегезне котлыйм әлеге мактаулы исемнәр белән. Илдар, сине дә Татарстанның атказанганы, Башкортстанның атказаны гүзәл. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанганы. Мин сезнең җинчексез шатмын. Менә әз генә булса да сиздегезме әлеге исемнәрне аласын? Сиздегезме дип 15 ел эшләгәннән соң инде чыннан да бу исемнәр бирелгәч, әлбәттә сизелә, күңелгә күңел яктыра, тагы да эшлиселәр килә, яңа җырлар иҗат итәсе килә. Менә шушы булган безгә карата ышанычны тагы да киләсе елларда аклыйсы килә. Мин әйтер идем, ничектер исемен әйткәч, җаваплылык артадыр дип. Нишин дигәндә шушы исемне әлбәттә йөртергә һәм лаеклы итеп йөртергә кирәк бит инде үзеңне. Шуңа күрә Тап тидермәскәйме? Тап тидермәскә. Гүзәл, Илдар, менә монда безнең ике генә исемлек калды инде хәзер. Монда безнең бу тулы иде. Монда бүгенге концертта катнашкан кайбер җырчыларның исеме. Алыгыз әле менә башта. Монда хәзер ике генә җырчы калды инде. Кем монда синең? Азат Фазлыев. Азат хәзер генә бездән алда җырлап чыкты, тиргә баткан, әйтәм, о, сиңа монча барырга да түгел, сәхнәдә генә чыгыш ясарга да җитә икән дип көлешеп басып тордык. Һәм инде фотолар төштек. Безнең костюмнар бүген шаш булып чыктылар. Шуңа күрә нәрсә әйтим, иҗатларында әлбәттә уңышлар телисем килә. Инде зур югалтулары булды, гаиләләрендә без ишеттек һәм чын мәгънәсендә менә мондый зур югалтулар булмасын. Без әлбәттә аларның гаиләләренә үзебезнең менә шушы тирән кайгыларны уртаклашабыз. Ләкин киләчәктә менә бары тик бәхетле көннәр күбрәк булсын, иҗат итсеннәр, халык яратсын үзләрен. Бик хөрмәт итәбез. Илдар, синең әйтә, кем синең анда? Алсу Фазлыева. Бу ниндидер, ни булды әле ул? Мистика булып чыкты әле. Мин шаккатып карап торам, чыннан да. Мин дә хәзер Алсуга булган карата үземнең ихтирамымны җиткерәсем килә. Мәхәббәтемне, әйме. Чыннан да бик матур пар, бик матур гаиләләр, бик тырышлар, уңганнар, булдыклылар. Һәм шушы тырышлыкларына күрә үзләренең дөньялары матур, мул, күркәм булсын. Ходай Тәгалә башка югалтулар бирмәсен, исәнлек, саулык, тазалык, байлык бар, яхшы теләкләребез аларга. Шулай дип, дуслар, бүгенге концертыбыз ахырына таба якынлашты. Әле ул гына да түгел, быелгы концертлар сезонына да нокта куеп торабыз, ләкин озакка түгел. Алла бирсә, көз айларында яңадан сезнең белән күрешербез. Яңадан шушы матур җырларны, шушы матур тамашаларны күрә алырсыз. Әлегә без сезнең белән собалашып торабыз, ләкин шоу-биз тапшыру үз эшен туктатмый, сезне алга таба да сөендерәчәк. Бездән аерылмагыз. Шоу-биз, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Бүгенге шоу-биз тәмам. Ләкин мин, Рената Тей, барыгызны да икенче атнага шушы вакытта Татмус ТВ эфирында көтеп калам. Күрешербез. Пока.